Һәр төбәкнең үзенең күренекле шәхесләре була. Балташ районы Нәгәр авылында нәкъ шундыйлардан. Һәм минем бүген сезгә авылдашым Гафиятуллина Рауза Габдулла кызы турында сөйлисем килә. Гафиятуллина Рауза Габдулла кызы 1942 елның 4 октябрендә гаиләдә 3нче бала булып дөньяга килә. Гаиләләре алдынгы колхозчылар рәтендә йөри. Ул вакытта хезмәткә түләү начар, юк дәрәҗәдә. Рауза апа 8 яшендә укырга керә. Бу көннәрне гади генә иске мәктәп пөхтәлеге белән үзенә тартып тора иде дип искә ала ул. Сугыш арты вакытлар булгангамы эш күп, кул көче җитми. Рауза апа кечкенә вакыттан эшкә сәләтлелеге, тырышлыгы белән аерылып тора. Бер атлы еллар уза. Рауза апа үз авылы егетенә тормышка чыга. Гаиләләрендә бер атлы эш бала. Олысы малай, аннан 2 кыз туа. Фермадагы эшен дә ташламый, декрет вакытында да эшли. Бала тугач 40-да тулмыйча фермага йөгерә. Почет билгесе аткызган телекче, почетлы колхозчы исемнәренә лаек була. Казан урамында почет тактасында торуда насыйп була аңа. Тормыш тәгәрмәче тәгәри. Яшь гаилә һәр көнгә сөенеп яши бирә. Тик тормыш аяусыз шул. Тормыш иптәше яшьләй вафат була. Рауза апа эш кечкенә бала белән кала. Рауза апа әле шагыйрә дә. Аның шигырьләре дәфтәрләргә язылган. Алар 6 дәнә. Тагын 2 китабы басылып чыкты. Ул бу шигырьләрне 62 яшендә иҗатта башлаган. Күңелендә шигырьләр генә түгел, җырлар, нәҗәтләр, бәйтләр дә туа башлый. Казан телекче исеменә лаек булдыгыз. Атказанган телекчене алу өчен бик күп тырышырга кирәк. Яшьтән эшкә бик тырыш идем мин. Гаиләбез дә шундый иде. Шул тырыштык, гаилә аркасында барган шикелле, шул тырыштык гел мине алга таба этәде. Гел күтәреләсем килде, гел кешедән күп сорасым килде, шундый энергия. Аны мин алга чыгам дип кенә чыгып та булмый. Аның сыер саусанда нечкәлекләре бик күп. Барын нәрсәгә тырышырга кирәк, игътибарлы булырга кирәк. Шул нәтиҗәләрем белән елдан-ел әкренләп уңышлар алып килдем дә, соңгы елларда инде шул атказанган телекче исеме бирделәр. 17 ел сыер саудым. Аннан соң икенче төрлешкә күчтем инде. 17 ел эчендә ирешкән уңышларыма атказанган телекче исеме бирделәр. Яңадан менә республикада гел беренче урыннарны яулап килеп, 4 тапкыр ВДНХ күргәзмәсенә күргәзмәсендә катнаштым. Состав күргәзмәсендә катнаштым. Анда да миңа бронза медаль бирделәр шуның өчен. Бу бик зур әйбер бу. Бу бик күп кешегә эләкми. Сез сыер саугына түгел, тагын инде тармакларда хезмәт куйдыгыз. Мин шигырьләр дә язам, хикәяләр дә язам. Рәсем дә язам, гармунда да уйныйм. Бөтен тармакларга төрле-мөрле эшләрдә катнашам. Супер бабушкага чакырдылар, анда да бардым. Казаннарга йөрдем, кая чакырсалар шунда бардым. Малмыж ягында, Киров районында да бик күп шигырьләрем чыкты. Анда да катнаштым. Шушы эшләрем өчен 80 яшемә җиткәч юбилеемны уздырып, миңа күп төрле җирдә хезмәт куйган өчен дигән медаль тапшырдылар районнан. Менә медаль. Яңадан сугыш елында туганбыз без. Бик авыр вакытларда хезмәт куйдык инде. Бик авыр вакытларны кичердек, юк вакытларны кичердек. Шуларны исәпкә алып, яңадан сугыш елында туган балалар исеменә дә медаль алырга туры килде. Менә шундый эшләр. Әле дә тик ятмыйм. Гел әкренләп хезмәт куям. Шигырьләр дә язам, хикәяләр язам, аны район газетләрендә чыгарам. Менә шулай гел шөгыльләнеп торам. Кечкенәдән әлегә хәтле бик тырыш кеше булдым, Аллага шөкер. Менә шулай. Гаиләдә әйбәт торабыз, килен белән торам. Авыр фаҗигалар булып үтте, бик күп кайгы хәсрәтләр кичердек. Вакытсыз ирем дә үлеп китте, малаем да үлеп китте, кызларымның кияүләре дә үлеп китте. Менә шулай барыбер сагылмадык, бөгелмәдек, гел әкренләп яшәргә тырышабыз. Сез безнең районыбызның алдынгы шәхесе буласыз инде. Районның түгел, республиканың алдынгы шәхесе инде. Ие. Чынлап та, тормышны шикенә сынамаган аны. Тик ул шулай да язмыш җилләренә бирешмәгән, тырышып-тырмашып тормыш көткән. Олыгайгач туган иҗат чишмәсе саекмасын, бары матур шигырьләр генә язарга насыйп булсын иде Рауза апага.